Hayırlı erте, Tataristan Devlet Televideniyesinin milli tapşırılar hizmeti Tatar tilindagi tapşırıların başlap jibere. Turu efir studiyasında Oniya Gıbadullina bizden bugungi çıkarılışta. Omikron ştammy әлеге Tataristanda yok. Covid-ның яңа штаммын юктырмас үшін нинди әзірлік эшләре алып барыла. Спортчылар Татарстан һәм милләтебез данын дөнья күләмендә таныта. Dakar ралли марафонында фигурлы шуы буенча Европа чемпионатында безнекеләр беренче. Әлфия Авзалова үзәгендә халкыбызның легендар җырчысын искә алу кичәсе үтте. Çıkarılışыбызны ковид белән бәйле мәгълүматлардан башлыйбыз. Дельта штаммынан саклану чараларын өйрәнеп бетергән генә идек, чит илдә коронавирусның омикрон дип аталган яңа штаммы белән авыручылар саны артуы билгеле булды. Шул сәбәпле Швейцариядә уздырылырга тиешле кышкы универсиадада гамәлдән чыгарылды. Пекинда олимпиада үткәреләсе дә төгәл билгеле түгел. Әлегә Татарстанда рәсми рәвештә омикрон белән авыру очрагы теркәлмәгән. Шулай да теләсә нинди яңа күренеш сагайта. Саклану чараларын өстәмә ятакларны әзерләргә кирәк дип белдерде Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә. Әзерлек эшләре өчен җаваплы сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков белдерүенчә, өстәмә урыннар булдыруга әлегә ихтыяҗ юк, чөнки хастаханәдә авыруларны кабул итәргә әзер 1000 урын бар. Вакцинация эше дә алып барыла. Ял көннәренә кадәр Татарстанда 2 миллион 319 мең кеше ковидтан вакцинаның беренче компоненты белән прививка ясаткан. Киңәшмә барышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ковидның яңа штамнарын тест аша ачыклау өчен дә көчәйтергә кирәклеген билгеләп үтте. Все ограничительные меры, которые приняты, ослаблять возможности нет. Меры, маски, защита, дистанция очень важны. Но и быстро реагировать. Как только появится очаг, надо быстро его ликвидировать. Яңалыклар чыгарылышын спорт темасы белән дәвам иттерәбез. Фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында бер юлы 2 милләттәшебез алтын медальгә лаек булды. Dakar ралли марафонында КамАЗ мастер командасы финишка беренче килде. Спортчыларыбыз казанышлары турында тулырак хәбәрчеләребез видео язмасы. Dakar ралли марафонында КамАЗ мастер командасы 19-нчы тапкыр финишка беренче килде. Мы финишировали, этим лесом мы чемпионы. Дмитрий Сотников экипажын лаеклы җиңүләре белән Владимир Путин котлады. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та КамАЗ мастерларының казанышы уңайыннан Владимир Путин, Михаил Мишустин һәм Сергей Кагойгинга котлау телеграммасын юллады. Җиңүчеләрне шулай ук Татарстанның беренче президенты Минтимир Шәймиев тә тәбрик итте. Эстониядә узган фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында милләттәшебез Камиля Вәлиева катнашып, беренче урынга лаек булды. Европа чемпионатының алтын медален яулаган Камиля яңа ел алдыннан Россия чемпионы исемен алган иде. Быел ул Европа чемпионы титулына ия булды. Ә алда Олимпиада ярышлары. Фигуралы шоу буенча Европа чемпионатында тагын бер милләттәшебез Александр Галләмов катнашты. Ул Анастасия Мишина белән 3 тапкыр дөнья рекорды куеп, шулай ук беренче урынны яулады. Александр Галләмов тумышы белән Пермь төбәгеннән, спорт белән Санкт-Петербург шәһәрендә шөгыльләнә башлый. Теманы дәвам итәбез. Акбарс көрәш сарайында манзара, спорт һәм музыка премиясе узды. Келәмдә көрәшчеләр, сәхнәдә җырчылар. Шулай ук быел манзара премиясендә тамашачылар арасында автомобиль дә уйнатылды. Милли көрәш алымнарын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да өйрәнеп кайтты. Милли көрәшне җәйге сабан туйлар чорында гына түгел, гыйнвар аенда да карарга була. Татарстанның иң көчле пәһлеваннары манзара алтын билбавы һәм 100 мең сум өчен бил алышты. Монда безнең Татарстанга түгел, Башкортстаннан да Башкортстаннан безнең кече көрәшләр җыелды. Безнең инде көрәшкән вакытта, без көрәшкән вакытта дип әйтәсем килә. Сабан туйларда иң үчәү категориясе 70 һәм авыр үчәү. Билгеле хәзер көрәшкә киңәшә бара, профессионал көрәшчеләр күбәйде. Бәйрәм кунакларының сәламләве һәм манзара премиясын оештыруга риясыз өлеш керткән шәхесләрне бүләкләүдән башланды. Спорт һәм сәнгать үсешен яктыртучы иң яхшы журналистлар да билгеләнде. Беренче урынга журналист Фәрит Салихов лаек дип табылды. Тагын бер яңалык тамашачылар арасында көнкүреш техникасы һәм автомобиль дә уйнатылды.
Гомумән, ел сайын оештыручылар милли көрәшебезне тамашачыларга, көрәшчеләргә кызыклы итү өстендә зур эш алып бара. Спорт төрләренә башкаларына карасаң, хоккей, футбол, алар командалы спорт төре. Анда һәрберсендә үзләре шәхес, һәрберсендә теге личный команда үзләренең чемпионлыгын билгеләргә әзерләнгән. Көрәшчеләрне шулай дип тәрбияләп әкрен-генә менә матур итеп киемнәрендә үзгәртеп торабыз. Хөкемдарларның киемнәренә ачыклык кертәбез, үзгәрешләр кертәбез. Шуңа күрә миңа калса әһәмияте халык өчен зур. Көрәшчеләр 65, 75, 130 килограмм авырлык үлчәүләрендә бил алышты. Ә бәйгенең иң кызган мәле 130 килограмм авырлык үлчәвендә көч сынашкан пәһлеваннар вакытында булды. Үлчәү төрләрен берне кадәр арттырырга кирәк. Ким дигәндә 3, 4 яки 5 үлчәү булса, ул тагы да кызыклырак булыр иде. Менә биредә дөрес 75-кә кадәр булгач, шул тирәдә үлчәү категорияле көрәшчеләр генә җыелган. Ә инде 75-тән югарыларга булгач, монда һичшиксез 100-дән ким үлчәү категориясендә көрәшчеләр биредә катнашмый. Менә ул категория талантлы егетләребезне дә биргә тарту өчен киләсе еллардагы очрашуларда менә аны исәпкә алулары кирәк дип әйтәм. Матур көрәш күрсәткәннән соң Манзара 2022 чемпион билбавына Динар Кәримуллин, ә Манзара премиясына Әлмәт егете Радик Сәләхов лайык булды. Бик тиздән көрәшче батырларыбыз Муса Җәлил исемендәге көрәш турнирында очрашыр. Айзилә Батырханова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Әлфия Авзалова үзәгендә җырчыны искә алуга багышланган истәлек концерты узды. Кич утырының бер төре буларак оештырылган музыка чарадан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Әлеге сәхнә 3000-нән артык кеше сыйдырышлы экспо бинасында да, филармония залында да урнашмаган. Бу Әлфия апаның үзе кебек кичкенә генә музей үзәге. Кичкенә булса да, төшкенә һәр почмагы Әлфия апа төсен саклый. Мәшһүр җырчы иҗатын үз иткән, һәр кемгә ишеге ачык. Бүгенге матур көндә килделәр кунаклар һәм безнең җырчылар бүген әнинең җырларын багышлап, аңа багышлап җырлаячаклар. Әйе, монда рәсмилек юк, теләгән кеше чәй белән дә сыйланды, җырда тыңлады. Аның кебек җырлаучылар юк инде хәзерге вакытта, чөнки ул бит инде бөек җырчы, безгә аны тыңларга гына кала инде хәзерге вакытта. Әнисенең туган көнендә җыр бәйрәме оештыруны башлап йөрүче Зөлфия Авзалова үзәк белән элемтәгә яңа технологияләр аша керде. Вакцина ясату сәбәпле Америкадан кайтып өлгермәгән. Килгәнегез өчен, шундый хөрмәт иткән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Минем әниемнең Әлфия Авзалованың иҗатын хөрмәт иткән кешеләргә, җырчыларга, безнең лауреатларга бөтенегезгә бик зур сәлам һәм рәхмәтләр. Тамашачыга да Әлфия апаны искә алу кичәсе яңа форматта онлайн күрсәтелде. Әйе, әлбәттә, кызганыч, бу үзәккә күп кешене чакырып җыеп булмый, шуңа күрә бүген безнең турыдан-туры эфир оештырылачак. Концерт барышында Әлфия Авзалова белән бәйле хатирәләр дә яңарды. Истәлекләрне легендар җырчы белән 35 ел бер сәхнәдә эшләгән Фердинанд Сәләхов уртаклашты. Хәзер күп кулланалар сүзне легенда дигән. Менә чын легенда, менә Абзалов бренды була. Әлфия Абзалова дип әйткәч, инде бөтенләй сөйләп тормасаң да, шул җирендә туктасаң да була. Чөнки бу кешенең, бу шәхеснең ятимлектән dünya planetar масштабка күтәрелер өчен Әлфия Абзалов булырга кирәк. Аны аңлатып булмый, чөнки өйрәнелмәгән, фәнни эшләр юк, китаплар бар, алар өстән язылганнар, алар биографик һәм фотоальбом рәвешендә чыгып киләләр. Фәнни музыка белгечләр тарафыннан, теоретиклар тарафыннан ни өчен Әлфия Абзалова бу югарылыкка күтәрелгән, бер генә фәнни эштә юк. Шуңа күрә бу
планетаны әле ачачаклар дип уйлыйм. Бар безнең татарларда Хәсән Туфан планетасы бар. Ул Америка ашашланган. Безнең менә хәзер киләчәктәге максатыбыз булырга тиеш Илһам Шакиров һәм Әлфия Абзалова планеталарын ачу. Галәмдә чыннан да планеталар, йолдызлар бик күп. Әлфия Абзалова исемен йөртергә лаеклылары да мөгаен бардыр. Бөтен дөнья фанатикасын баятырлык мирас калдырган Әлфия Абзалова өчен түгел, ул безнең өчен, әнә шушы үсеп килүче яңа буын балалары өчен мөһим. Иске алу кичәсендә чыгыш ясаган җырчыларның күбесе Әлфия Абзалова исемендәге җыр фестивале лауреатлары. Әлфия апа ямьле май кичен хәтерләтеп, ак чәчәкләр кебек кар яуган вакытта туган. Аның исән чакта җырлаган соңгы җыры да ак чәчәкләр кебек кар ява була. Күрәсең, җырларыннан бөркелгән аклык вә моң аның исемен халык күңелендә мәңгеләштергән. Алар бик тә ышадылар безгә. Без яшьләрдән менә мондый җырларны көтмәгән идек. Әле шуның кадәр җырларга, мондый кичәләргә йөргәнем юк иде. Но концертларга йөрибез без. Әлфия Абзалованың концертында иң беренче үземнең яшьлек ярымны да шунда тапкан идем. Әлфия Абзалова концертына килеп. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. 2022 елның январ айы күркәм даталарга бик бай. Яңа ел башында ук матур бәйрәм туган көн бәйрәме. 1952 елның 1 гыйнварында Әлки районы Түбән Әлки авылында булачак саллы артистыбыз, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артисты, Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисматов дөньяга килә. Юбилей тамашасын безнең коллегабыз Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Бу әсәр Татар халык шәрә. Татар халкы амарай була алмый. Үзенең 70 яшьлек юбилеен яраткан артистыбыз озак еллар хезмәт иткән Галиәскәр Камал театры бинасында үз өендә яраткан якын кешеләре белән дустана мөнәсәбәттә аралашып, яшьлек елларын искә төшереп башлап җибәрде. Дөресрәге, аның яшьлеген уйнадылар. Дәүләт академия театры драма артисты Хисматов Әсхәт Әсәдулла улы Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнде. Ул көннәрдән бүгенгәчә бик күп еллар узган. Әсхәт Хисмәт бу вакыт эчендә көчле һәм моңлы тавышы белән йөрәкләргә үтеп кирде. Төрле холыклы образларны гәүдәләндереп, бер үзе бер спектакль куярлык талантлы актер булуына даими инандырып, шаккатырып торды һәм әле дә сокландыра, уйландыра, моң дәрьясына сала, быек күңелләрне уята, яктырта, илһамландыра. Шуңа дәүләтебез дә, Әлки районы җитәкчелеге дә, Әлки районы якташлар җәмгыяте дә юбилее уңаеннан яраткан артистыбызны бик зурлап котлады. Медальләр тактылар, рәхмәт хатлары укыдылар, изге теләкләр, тәбрикләүләр, бүләкләр тапшырдылар. Мин рәхмәт әйтәсем килә әтисе белән исенә. Иң беренче аны кеше ярата торган кеше итеп тудырганнар. Менә әйтәләр урысчалап, значит, теплый человек дип, притягивает к себе диләр, не отталкивает от себя диләр. Менә ул иң беренчесе кеше ярата торган кеше. Һәм нинди генә хезмәттә эшләсә дә, монда инде билгеле иҗади эштә халыкка хезмәт күрсәтергә. Бу бүгенге көндә инде теге яралган гына түгел, значит, инде гомер шуның белән узып бара. Гомер буе халыкка шулай хезмәт күрсәткән. Нинди эштә булса да кешене яратып, кешегә ярдәмчел булып, значит, шушындый җитәкче, зур җитәкче булган булыр иде әйтәсем. Рәхмәт, Фатик сау. Без аңа бик рәхмәтле. Безнең якташлар җәмгыяте бик күп хәйрия акциялар уздыра. Балаларга багышлап, олыларга багышлап, һәм Әсхәт әфәнде бөтен шул хәйрия чараларында бер тапкыр да катнашмыйча калганы юк. Менә ул инде үзе бик туганчы, бик олы күңелле кеше. Һәм без аны бик сөябез дә,
бик яратабыз һәм бүген Әлки районы якташлар җәмгыятенең активы тарафыннан без аңа Әлки районы якташлар җәмгыятенең иң күренекле атказанган ир-аты дигән премия тапшырачакбыз. Искә төшереп үтү урынлы булыр. Әсхат Әсәдулла улы Хисмәтов Казан театр училищесын тәмамлап, Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшли башлый. Сәхнә ягымлыгы белән аерылып торган музыкаль геройларны һәм төрле характердагы рольләрдә уйнаучы артист. Безнең Әсхәтебез ул искиткеч кешелекле кеше. Искиткеч ярдәмчел кеше. Аның табигаты шундый менә кешеләргә яхшылык эшләргә генә тора ул. Сәхнәгә килгәндә гаҗәеп, әйбәт, бик талантлы артист ул. Горурланабыз аның белән. Ул безнең авылыбызның аты, районыбызның аты, республикабызны күтәрде, күрсәтте, белгертте. Әсхат Хисмәтнең тагын бер күркәм шагыйлы, матур итеп җырлау сәләте бар. Ул бала чактан җырчы булырга хыяллана. Илһам Шакиров иҗатына гашыйк булып үсә, аның бөтен репертуарын өйрәнеп җырлап йөри. Механик, төзүче эше белән параллель рәвештә үзешчән сәнгать осталары клубына вокал һәм драма түгәрәгенә йөри. Студентлар белән спектакльләрдә катнаша. Шуннан башлап күмәк сәхнәләрдә катнаша башлаганнан санасаң, ярты гасырга якын ел театрда хезмәт итә. Әти безнең бик таләпчән кеше, кичкенә вакыттан бирле безне дөрес итеп үстерде дип уйлыйм мин, дөрес тәрбия бирде, һәм дә инде менә бүгенге көндә дә безнең өстебездә зур җаваплык, аның йөзенә кызыллык китермәү өчен ки инде әти бит инде безнең бик тә мәшһүр кеше буларак аны бөтен кеше белә, һәм без дә инде тәртипле, әдәпле булырга тиешбез. Бер-беребезне ташламыйчан, бер-беребезне озатышып, паршалышып, яратышып, бер-беребезне хөрмәт итеп яшибез. Чын йөрәктән чыкканы. Әсхәтебез Камал театрының йолдызы. Без аның өчен бик шат. Без аның белән горурланабыз. Аның рольләре өчен шатланабыз. Бик зур рәхмәт Әсхәткә. Әсхәт ул безнең Камал театрының йөзек кашы. Бөтен артист турында да чын кеше дип әйтеп булмый. Ул чын кеше. Исәнлек, саулык телим. Һәм яңа рольләр булсын. Бергә тагы шулай кытларга 80-дә, 90-да, 100-дә уздырырга язсын. Нык тыгылган яр тузмый ул, картаймасаң яшьлек узмый ул. Барыбер узып китәдер инде. Кайтып булсын иде кире яшьлеккә. 70-87 яшькә кайтып килер идем мин. Бик сагынам яшьлегемне. Күп кеше әйтә, яшьлекне сагынмыйм. Сагынам мин яшьлегемне. Менә тәрәс төбендә утыртып калдыралар мине. Шуны сагынам. Аннан самавырдан чәй ясап бирәйе. Әниемнең әнисе Әбзәни диәйек без анарга ураза вакытында сәхәргә торайык бергә. Анда аның җимеше каян табылгандыр инде, хөрмә җимешен урталай бөлеп ашый торган идек. Менә бит ул бала чак хатирәләре күңелдә. Шуңа күрә бер ишәптә булмый. 70 инде алга таба исән-сау шулай яшәргә насыйп итсен. Яраткан артистыбызны котларга дип сәхнәдәшләре, якын дуслары, туганнары һәм бик күп санлы тамашачылары җыелган иде. Матур хисләр, матур җырлар, көчле алкышлар кичә буе яңгырап торды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Ялганнан дөреслекне ничек айырырга? Бүген актуаль әңгәмә кунагы Риман Гыйлемханов шул сорауга җавап эзли. Сүзне сәхифәне алып баручы Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Дөньяда сугыш бара. Мәгълүмат сугышы дигәнне еш ишетергә туры килә. Украинадагы, Беларуста һәм күптән түгел генә Казахстандагы вакыйгалар моның ачык мисалы. Ни өчен ялган мәгълүмат тарату бүген гадәти хәлгә үрелде? Ялганны дөреслектән ничек айырырга? Ялгансыз гына тормыш була аламы? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны без бүген гомерен мәгълүмат белән эшләүгә багышлаган танылган журналист, публицист Риман Гыйлемханов белән бергәләбезләрбез. Хәерле көн, Риман ага. Хәерле көн. Менә шундый заманда яшибез. Әле кайчан гына без совет заманнарын искә алып, мәгълүмат бер яклы бара дип әйтәдек. Миңа калса бүген тагын шул бер яклылык исе килә башлады. Ләкин алай гына да түгел. Әлбәттә, сәясәтчеләр, хакимият тарафыннан бер яклылык аңлашыла. Ләкин менә шушы шаукымга безнең гавам, гадәти кешеләр дә кушылып китте шикелле. Беренчедән, бу начар нәрсә түгел дип уйлыйм мин. Төрлечә фикер чыгу, фикер төрлеге
Кенек сизүнең бер галәмәте микән ул. Аннан соң икенче яктан без Совет чорында яшәгәндә билгеле бер кысаларда яшәдек. Ул Яшен батырны күр шулай бит. Bir ideologiya бар безнең. Кыйбла бер идеяме? Шуңа хезмәт иттек без. Хәзер без дөньяга тәрәз ачылды дип әйтик инде. Без кайдан нәрсә барган күзәтеп киләбез. Белеп торабыз. Фыклар киңәйде. Вә шуңа күрә инде без дә аларга ияреп, рәхәтләнеп, сүз иреге дип үзебезнең сүзләрне артык белән әйтә башладык, кирәгендә кирәкмәсендә. Чөнки без менә иң кызыгы мин күзәтеп барам, сәясәт турында фикер йөртүчеләрнең иң күбесе сәясәттән шактый ерак кешеләр. Элек бит махсус журналистлар бары, международниклар бары, сәясәт белән турыдан турыксынучы һәммәләр шушы процессны бөтен туллыгы белән билгеләр, күз алдына китерә белә, шуңа күрә аларның сүзенә ышанадык. Хәзер кем иремми, шул менә Казакстанда ни башлангачта әле хәлләр башлангач. Еще башлангачта танышлар шалтыратты. Вот кызык итәләр име. Вот мансилар име дип. Бу нәрсә дигән сүз, алар бит әле гади генә кешеләр түгел, мәдәният тирәсендә чолган, сәнгать тирәсендә чолган кешеләр. Мин аларның кайберсе белән сөйләшми башлыйм дисең әйткәндә. Казакстан турында дигәндә менә миндә берсеннән сорам, син анда булганың бармы соң дип шалтыратучыга. Юк дим, әйтәм, булмагач син ник сөйләп торасың? Син белмисең бер нәрсә бар. Димәк, белгәне дә белмәгәне дә син әйткән. Менә бу лектор бар да бер нәрсәне, әйбит, газга бәя күтәрелүне, сый газга име. Но шуның буенча китте инде бәхәсләр, хәтта интернетта петиция турында да мәгълүмат барлыкка килде. Һәм безгә имза җыерган дәделәр безне. Андый нәрсә булып алды. Анда Россия гаскәрләре кергә тиеш түгел. Бу Казакстанның үз эше дип. Менә мин уйлап торам, өчен сәясәтче булса ул уйлары. Хикмәт газда гынамы соң? Газ бәясе күтәрелүдә генәме? Аннан соң аның үз эше генәме ул Казакстан? Аның бит әле күршесе бар Россия. Башка күрше дәүләтләр бар. Аларга нәрсә булырга мөмкин, нәрсә китергә мөмкин бу чыгышлар, ул дәрәҗәдә уйларга баш җитми. Шушы сәясәтче дип исәпләгән кешеләрнең үзе. Монда тагын бер нәрсәне әйтергә кирәктер. Дөреслеккә ошатып бирелгән ялган куркынычрак дип әйтәләр. Чөнки ул шандырада шикелләнде, чөнки әз генә хакыйкать та бар, дөреслеккә бар. Алар мисаллар китерә бит. Ләкин башкача дәлилли үз файдаларына. Менә монда ишракта матбугат чаралары, без сыйфатлы матбугат чаралары дибез. Чөнки матбугат чаралары күбәйде хәзер. Блогерда үзләре матбугат чаралары дип әйтәләр. Сыйфатлы матбугат чаралары, ышанычлы матбугат чаралары эшләргә тиешләр. Менә шуңа күрә әйттем дә инде, наданлык, сәяси наданлык кешеләр дип. Бу безгә яңа таләпләр куя, сүз дә юк журналистларга. Без күп бергә тиеш булабыз һәм белгәннәрнең 30% гына бирсәк тә без эфиргамы, газет битләренә ул җитеп тора. Без шуңа күрә әйтәм, артык безнең үзебездә калырга тиеш. Без һәр нәрсәгә, һәр вазгыятькә, һәр вакыйга әзер булып торырга тиеш һәм халыкның дөресен җиткергә тиеш булабыз. Менә бик зур мәсьәлә бу. Мин шуңа күрә әйтә киләм, журналист иң күп белүче кеше булырга тиеш дип. Ул бик мәгълүматлы булырга тиеш һәр өлкәдә. Чөнки син үзең bir torg'ina koridordan borasan ekan, sen kishiga yo'l ko'rsata olmaysan. Mana shulay ko'zdan ketdi. Ana bizning xalqda tag'in bir so'z bor bu. Кеше шанмаслык хәлне чын булса да сөйләмә дигән әйбер. Менә бу миңа калса теге шаккатризм дип әйтәбез инде без аны соңгы вакытта матбугат чараларына үтеп кирде, блогерлар да үтеп кирде. Менә кем күпме кәттәрәк вакыйга турында сөйли, кем күпме ялганга якынрак дип әйтеп инде без аны фантазия дип әйтәләр инде, аны кешеләр ялган дип әйтмиләр, матур иттереп уйлап чыгарылган әйберләргә тартылу ныграк сизелә. Бу да шуннан киләме? Шуннан килә ул. О кешенең кемдер күренеп китәсе килә бу заманда, ялтырап китәсе, үзен раслыйсы киләдер бәлкем. Аннан соң менә мин күпмедер дәрәҗәдә андый мәгълүмат чыгуына шатланам дип әйтсәм артык тупас булыр инде. Бу кешене уйландыра барыбер дә. Уйландырырга тиеш. Андый мәгълүмат чыгу ихтималы барын кеше белергә тиеш. Һәм үзе бәя бирергә өйрәнергә тиеш. Һәм әлбәттә инде яңадан әйләнеп кайтабыз. Бу соң чиктә безгә журналистларга кагыла. Аннан соң мин кешеләр андый фикер тиз таралуның бездә шартлар туу белән бәйлим. Мәсәлән, безнең ил инде Яшен батыр түгел, тотырыклы яшәмәде гомер буе. Гомер буе сугышларда катнашты, я үзенә һөҗүм иттеләр. Тормышта безнең я бер якка ташландык, алга китәбез, танк кирилеп барлабыз. Менә шушы буталчыклык, тотырыксызлык та кешегә тәсән сөяргә мөмкинлек бирә дип уйлыйм. Риман бай, тагын бер сорау бирәм.
Сезгә матбугат ветераны буларак, матбугатта совет чорыннан башлап эшләгән журналист буларак. Тыелулар бар. Дәүләт тарафыннан тыю бар, ул Яшерин Батырын түгел, тыелу бар, үзебезнең тыелуыбыз бар име. Менә шушы вакытта журналист нишләргә тиеш? Хакыйкатькә хилафлык китермәс өчен. Ялганламас өчен дип әйтәбез икенче төрле дип әйткәндә. Мөмкинлекләр бармы? Журналист каләм иясенә. Менә тыелу дибез бит әлеме. Яңа шушы идеологиягә килеп бәйләнә инде. Без шушы илдә яшибез икән. Шушы илдә кабул ителгән бөтен әхлак нормаларына да, бөтен идеологиягә да күп дәрәҗәдә буйсынырга тиеш. Тулысынча ук булмаса да, ләкин кай вакытта, менә мин мисал итеп китерәм, Алмаз Хамдинең әбисе әйткәннәрен, андый сүз бардыр инде, ул сүз әйтер алдыннан сүзне телне чыңга әйләндереп кара, әшесе юкмы дигән нәрсә бар бит әле. Шуңа күрә без уйларга тиеш нәрсә язу алдыннан, әйтү алдыннан, моннан кемгә файда, кемгә зыян дигән сорауга үзебез алдан ук җавап әзерләп куйган булырга тиеш. Минемчә кемгә зыян була, илгәме, халыккамы, файда буламы? Файда була икән. Аны бит сүзне төрлечә әйтергә була. Кемнедер гаепләп, батыр булып, күкрәккә кул сугып та әйтергә була. Шул вакытта эшлекле тәкъдим итеп тә җитәргә була. Яратып, йөрәгең аша үткәреп әйтергә була. Яратып тәнкыйтьләү дизмәлебез, Назим абый. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт, Риман әфәнде. Алга таба да шулай иттереп, хакыйкатьне ачыклап, журналистиканың миссиясен үтәп яшәргә язсын. Алла бирсә. Тынычландырып, үлемгә китерә торган ялган сөйләгәнче, авырттырып, сауыктыра торган дөреслекне сөйләүең хәерлерәк дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Яңалыклар чыгарылышын беренче тапкыр туры эфирдә мин, Ания Гыйбадуллина алып бардым. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыру башлана. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.